Татар җәмәгатьчелеге шагыйрь һәм публицист Рәфиқ Юнусовны соңгы юлга озатты. Казан утлары журналының баш мөхәррир урынбасары, язучы, шагыйрь, милли хәрәкәт активисты Рәфиқ Юнус 77 яшендә вафат булды. Мәрхүм белән хушлашырга килгән туганнары, дуслары, каләмдәшләре, хезмәттәшләре аны якты хатирәләр белән искә алдылар. Рәфиқ Юнус туган авылы Арча районының Кәши авылында җирләнде. Рәфиқ абый шын мәгънәсендә ихластан күңелен биреп эшли торган, милләт өчен дип, булсын дип, татар телебез өчен дип яши торган, шуннан яшәүдән мәгънә табып яши торган кеше иде инде ул. Бик зур шәхесебез иде, әле без аны еллар үтү белән тагын да аңларбыз. Әмма дә ләкин мин аны үзенең кадерен, хөрмәтен татып китте дип исәплим. Чөнки безнең буын яшьләр дә аны һәрвакыт хөрмәт иттеләр. Үзе белән эшләгән хезмәттәшләре дә аның турында һәрвакыт җылы итеп сөйлиләр, яратып искә алалар. Ул инде Әмір абый Татарстан яшьләре, Идел журналы булсынмы, Казан утлары журналы булсынмы, Китап нәшрияты булсынмы, һәрвакытта да җаваплы вазифалар башкарды. Һәрвакыт инде дөресен әйткәндә идея генераторы булды һәм эш аты иде инде.